Исәннәрмесез, саулармысыз? Эфирда шоу без тапшыру һәм аның алып баручысы мин Гөлнар Сәфәрова. Кышның соңгы айы февральгә якынлашабыз. Февральнең иң мәхәббәтле бәйрәме ул Гашыйклар көне. Эстрадада аны изге вәли көне буларак билгеләп үтәбез. Һәм бу инде билгеле бер традициягә әверелде. Быел да без әлеге традициядән читкә тайпылмыйча 13 февраль көнне аренада ак төн, ак мәхәббәт төне, Гашыйклар төне, изге вәли көнен уздырачакбыз. Ак дигәч тә күз алдына иң беренче чиратта туй килеп баса. Егетләрдән мәхәббәтең өчен син нинди адымга барыр идең? Яисә нинди адымга бардың дигән сорау биргәч, күпләр өйләндем, яисә өйләнергә булдым дип җавап бирәләр. Әйдәгез бүген әнә шул шипшин мәхәббәтләрен тапкан парларны барлыйк. Җырчыларның туйлары хит-парадын ачык дип игълан итә. Бу тапшыруда унлыкны шактый кызыклы пар башлап җибәрә. Ул җырчы Айгөл Бариева һәм аның ире Ленар. Алар нибары 3 көн генә очрашып йөргәннәр. Ленар хәрби кеше булу аркасында аңа тиз арада ерак сәфәргә китәргә туры килә. Ләкин аңарчы Ленар гашыйк булып өлгергән. Шуңа күрә дә ул Айгөлгә тәкъдим ясый. Айгөл исә бик теләп ризалаша. Һәм алар бергәләшеп Сибир якларына китеп баралар. Туй көнен бик яхшы хәтерлим дип елмая ничә еллар үткәннән соң да Айгөл Бариева. Ул чакталарның ни ак туй күлмәге, ни туй машиналары булмаган, ләкин алар үзләрен бик бәхетле хис иткәннәр. Яшь пар Енисейск шәһәрендә язылышкан булган икән. Хәзер исә бәхетле Айгөл бер ул һәм бер кыз әнисе. Күзләремә туры кара, карашыңны яшермә. Күңелеңне әрнетүче газапларың бар мәллә. Күңелеңдәге төйәрләрне азат яшереп йөрмә. Үз-үзеңне алдап булмый, бер ялгыша күрмә. Ялгышларның барысын шит ярлардан ишетүдән авыр газап бармасын. Күңелеңдәге төйәрләрне азат яшереп йөрмә. Үз-үзеңне алдап булмый, бер ялгыша күрмә. Күңелеңдәге төйәрләрне азат яшереп йөрмә. Үз-үзеңне алдап булмый, бер ялгыша күрмә. Узган җәй кем туе белән шаулавын сез инде әлбәттә яхшы хәтерлисездер. Бу хакта язмаган масса күләм мәгълүмат чаралары калмады дияргә дә була. Әлбәттә, хит-парадның 9нчы урынны аңлагансыздыр Иркәдә. Әлеге парның танышу кавышуында әллә ни серләр юк. Алар күпләр кебек туйда таныша. Тик не очрашып йөргән дәвер эчендә Иркә Артурны 8 тапкыр ташларга өлгергән. Тик егет үз сүзендә нык торган. Нәтиҗәдә бүген Иркә Шабакаева фамилиясын йөртә. Басудагы паласаны никтер урман димиләр. Синең шомыртай күзләрең төн йокысы бирмиләр. Я бозлы суга саласың, я утта яндырасың, я күккә алып очасың, я ташлап калдырасың.
Әгәр дә сез туй үткәрергә иң кулай һәм җайлы вакыт җәй дип уйласагыз, Әхмәтов сезнең белән бер дә килешмәс. Ул бүген хит-парадта 8нче урын хуҗасы. Һәм ул салкын кышта өйләнүче кайнар канлы егетләрнең берсе дә әле. Әхмәтовның туе 27 декабрьгә туры килгән. Хәзер исә Илдар 2 ул атасы. Һәм бу ел әле алар агач туйларында билгеләп үтәргә җыеналар. Кайчан минем туем булды икән, үткән туйларга карап сыкланам. Барысыннан да матур булыр икән, киләчәккә мин бик ышанам. Әй туйлары, безнең урам буйлары. Әй туйлары, бәхетле булулары. Әбиләр һәм бабайлар кушылып бергә бий, яшьләр аларга сыкланып, бас бабай, бас әбили. Әй туйлары, безнең урам буйлары. Әй туйлары, бәхетле булулары. Әй туйлары, авылны уятып җырлаулары, биюләре, көлүләре, яшьлекнең мизгелләре. Әй туйлары, безнең татар туйлары, гөрләп торсын безнең туйдан бөтен дөнья буйлары. Авылны уятып җырлаулары, биюләре, көлүләре, яшьлекнең мизгелләре. Ә 7нче урын хуҗасы Әлфинә Әзгамовна туй көнне урлап киткәннәр. Җырчы кияүгә октябрьнең бер шыксыз көнендә чыккан. Ни өчен шулай булуын үзем дә аңлатып бетерә алмыйм дип сөйли ул. Тик туйдагы гадәттән тыш хәлләр әле моның белән генә тәмамланмаган. Әлфинә ханымны туй көнне яңа гына армия сафларына кайтып төшкән бер егет урлап киткән. Әлеге егет белән умарталыкта бик озак кына сөйләшеп утыралар. Инде бер көтү кунак үзләрен эзли килгәч кенә, Әлфинә апа чынлап та үзенең бүген ак күлмәктә икәнлеген һәм кияүгә чыгасын искә төшерә. Һәм әлбәттә, кире әйләнеп кайтып кияүгә чыга. Менә шундый Әлфинә Әзгамовның 9 февральдә сольный концерт программасы булачак. Инде шәт иншалла, Әлфинә апабызны концерттан урлап китмәсләр дип ышанам. Суларага нигә ага сулар, аваккан су нигә булгана. Чишмә чылтырабагар иде микән, мәхәббәт булмаса дөньяда. Җир әйләнә нигә әйләнә җир, ә йолдызлар күктән ник яна. Айту кирәк булар иде микән, мәхәббәт булмаса дөньяда. Таңнар ата сызлып ата таңнар, таң атканда кышлар уяна. Сандугачлар сайрар иде микән, мәхәббәт булмаса дөньяда. Җир әйләнә нигә әйләнә җир, ә йолдызлар күктән ник яна. Айту кирәк булар иде микән, мәхәббәт булмаса дөньяда. Мәхәббәт булмаса дөньяда.
кеше җырларына каян моңала нигә яшәр иде икән кеше мәхәббәт булмаса дөньяда җир әйләнә нигә әйләнә җир ә йолдызлар күктән ник яна ай түгәрәк булыр иде микән мәхәббәт булмаса дөньяда җир әйләнә нигә әйләнә җир ә йолдызлар күктән ник яна ай түгәрәк булыр иде микән мәхәббәт булмаса дөньяда ай түгәрәк булыр иде микән мәхәббәт булмаса дөньяда мәхәббәт булмаса дөньяда 6-нчы урын хуҗасы Ринат Рахматуллин үзенең сөйгән яры булачак тормыш иптәшен алырга 16 машинадан торган кортежда килгән. Ул елларда әле бу күрелмәгән хәл булган. Яңгыр белән дус булган җырчыбыз Ринат Рахматуллинның туе коры җәйдә узган. Шуңа да ул вакытта җирдә 20 сантиметрлык тузан купкан. Бәлкем шуңадыр да тормыш иптәше әлеге 16 машинадан торган кортежны бөтенләй хәтерләми. Ә кире Ринатка әйләнеп кайтсак, ул хәзерге вакытта 2 кыз әтисе һәм яраткан тормыш иптәше. Менә шундый Ринатка хит-парадның 6-нчы урынын тапшырыйк. Кем язгансың бу тормышны, кем китабын укыган, берәүләр яши гөрләтеп, кемнәрдер артта калган. Кемгәдер биргән барында матурын рәхәтлеген кайберләре аңламыйлар нигә дип яшәгәнен нигә син тормыш нигә соң тигез түгел барсына кеше бит ике яшәми шуңа күңел ярсыйла бирсәң бир инде гомерне гөрләтеп яшәсеннәр җир йөзе булсын бер бөтен без туганнар дисеннәр Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге кайгы хәсрәт күрмишәләр яшәсәң генә иде бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән җырлыйк көлик шаярышыйк калганын Ходай белгән нигә син тормыш нигә соң тигез түгел барсына кеше бит ике яшәми шуңа күңел ярсыйла бирсәң бир инде гомерне гөрләтеп яшәсеннәр җир йөзе булсын бер бөтен без туганнар дисеннәр Китабын укысаң белер идең барында ләкин ул язылган инде әниләрнең карнында гомер кыска бирелгән дип бер кайчан кайгырмагыз якыннарның кадерен белеп дуслардан аерылмагыз нигә син тормыш нигә соң тигез түгел барсына кеше бит
yaşami Şuna küngel yarsıyla Җырчыларның нинди шартларда ничек иленешүләрен беләсегез килсә, тапшыруыбызны алга таба каравыгызны дәвам итегез. Әлегә без кыска гына вакытка рекламага тукталабыз. Хит-парадта искәрмә ясап 5нче урынны без әлегә кызыгырлык кәләшләр рәтендә булучы Диләрә Илалетдиновага тапшырыйк әле. Чөнки ул үзенең туен ачык күз алдына китерә. Туйма мен Стас Михайловны чакырыр идем дип сөйли ул. Ә үзе исә ап-ак, бал итәкле, күпреп торган күлмәк киергә тели. Диләрәнең сүзләренә караганда, ул хәзер модага кирип баручы кыска итәкле ак туй күлмәкләрен бер дә энә битерми. Туй бит ул бер генә килә. Шуңа күрә дә романтика, аклык, сафлык булырга тиеш һәм моны ассызыкларга кирәк дип сөйли җырчы. Инде кунакларга килгәндә, әйткәнемчә, Илалетдинова үзенең туена Ани Лорак белән Стас Михайловны чакыру турында хыяллана. Инде Диләрәнең туе нинди буласын белдек. Хәзер егет кенә табасы калды. Мондый шибәр туташ егетне озак көтмәстер дип уйлыйм. Жырлап яшик бергә дус гомергә типсенләп бу ярсу йөрәкләр безгә дә сезгә дә күңелнең түрендә берләнә матур теләкләр тормышлар түгәрәк бәйрәмнәр мүбәрәк җырлана җырыбыз шатлыктан җырлана җырыбыз шатлыктан җырыбыз яшикле хөрмәттә ышаныш рәхәттә мин калам шул изге теләктә хөрмәттә рәхәттә яшик мәхәббәттә бергәләр хөрмәттә яшик мәхәббәттә бары тик рәхәттә Сезгә дә, безгә дә кирәк ул кемгә дә яңа көнгә яңа өметләр ышаныш аклансын күңелләр сафлансын куаныч китерсен бу көннәр тормышлар түгәрәк бәйрәмнәр мүбәрәк җырлана җырыбыз шатлыктан җырлана җырыбыз шатлыктан җырыбыз яшикле хөрмәттә ышаныш рәхәттә мин калам шул изге теләктә хөрмәттә рәхәттә яшик мәхәббәттә бергәләр хөрмәттә яшик мәхәббәттә бары тик рәхәттә хөрмәттә яшик мәхәббәттә бары тик рәхәттә Дүртенче урында бер-берсенә җаныкаем җанашым дип кенә дәшүче Ләйсән Гимаева белән Булат Бәйрәмов. Аларның никахы 9 май җиңү бәйрәменә туры килгән. Бу җиңү Булатныкыдырмы, Ләйсәннекедерме, анысын төгәл генә әйтә алмыйбыз. Тик алар эстрадада иң матур парларның берсе икәнлеген беләбез. Сүздән дә аңлаучы ул бит иркәм син генә Җаныкаем, җанашым сиңа төбәп карашым гомер буе янашаңда
Yanashanda kilemildim barasın Janıkayım, janaşım Sina tübe qarashım Ömür boyu yanashanda kilemildim barasın Yemli dünya, matur dünya Bari tik bizning işin Ortak baxtni saqlarga Birmil butun kishim Janıkayım, janaşım Sina tübe qarashım Ömür boyu yanashanda kilemildim barasın Janıkayım, janaşım Sina tübe qarashım Ömür boyu yanashanda kilemildim barasın Ömür boyu yanashanda kilemildim barasın Bu arnada bronza medal xo'jalari Latipovlar. Rafael Latipovga Vykupda bir toboq qobartma oshab bitirishga to'g'ri kelgan. Dina ham Rafael Latipovlarning g'oila qurib yashay boshlaularini bu yil 27 yil bo'lib ketgan. Shunday to'y kunlarini ular bugungiday yaxshi xatirli. 2 kun kiyov, 2 kun kalash yog'inda bayram etganlar ular. Bir qiziq voqea Rafael abining esida mangiga saqlanib qolgan. Kalash yog'ina borgach, anga bir toboq qobartma oshab bitirishga to'g'ri kelgan. Shundaki, qobartmalarning birsida uy oshqishi yashirilgan bo'lgan. Mana shunday og'ir sinovlarni o'tib, u yaratgan dinasining ko'ngilini yovlagan. Ham hozir yaratgan turmush ittashi ham oila boshlig'i. Canım, sen bulmasan mende bulalmamın Yüzlerine bağır, kullarıma alıp Padişahım bula olmamın Canım, min bulmasam sende bulalmasın Bıvıl kışlar bulup, dinlerime kunup Munglu jırlar suza olmasın Mehabetsiz gene yaşam bulmay Bırma anın yolları Bırma yollar gider tügül Kışlı mehabetinin kulları Nuktu gidip direyerek Sinsin diye batadan Sinegine siyem, sinegine gütem Sinegine canım yaratam Canım, min bulmasam sende bulalmasın Bıvıl kışlar bulup, dinlerime kunup Munglu jırlar suza olmasın Canım, sen bulmasan mende bulalmamın Yüzlerine bağıp, kullarıma alıp Padişahım bula olmamın Sihirsiz gene yaşam bulmay Sihirlerde bakşa güllerin Utlarına salıp yalkınını da Yandırmay bitsin yükünlerini Tuktu gidip dibeyerek Sinsin diye batadan Sinegine siyem, sinegine güdem Sinegine canım yaratam
Армаюлар кирдәтүгел, Көчле мәхәббәтнең куллары. Көмеш медаль ияләре эстрада сандугачлары Зәйнәп Зөфәр авылның Солкын клубында язылышканнар. Зәйнәп Фәрхәдинова белән Зөфәр Билаловның туйлары 1988 елда узган. Шул көннән бирле алар эстрадада иң матур пар булып санала. Ә ул вакытта кәләшне барлык юлларны үтәп төшергәннәр. Ә Зәйнәп белән Зөфәр бизәлгән Жигулида йөргән. Яшь парның никахлары Солкын авыл клубында теркәлә. Кышкы зәмхәрир суыклар да куркытмый аларны. Рәхәтләнеп туй ясыйлар. Ә тиздән исә әлеге матур пар үзләренең көмеш туйларын билгеләп үтәчәк. Шулай ук Зәйнәп Фәрхәдинова һәм Зөфәр Билаловның матур гына 2 ул үстерүләрен дә исәпкә алыйк. Икенче позиция. Безгә дигән ак бәхетләр өелеп тора алда. Иң кирәге син кадерлем, һәр чак ул минем янда. Гомерләрем аңышында, табышында, сагышында. Син һәр чак миңа кирәк, син бәхетем, мәхәббәтем. Худай җибәргән бүләк, син саклаучым, син яклаучым, син миңа бик кирәк. Бер минутка синсез җаным, яши алмыйм, юк, юк, юк. Худай безне яратканды. Bir yürek, bir can bulur. Ömürlerim alışında, kalışında, sarışında. Sin her şah mına kürek, sin bəxetim, məxəbətim. Xuday җибәргән бүләк, sin saklauşum, sin yaklauşum, sin mиңа бик кирәк. Sin yaklauşum, sin mиңа бик кирәк. Ömürlərim аңышында, kalışında, sarışında. Xuday җибәргән бүләк, син саклаучым, син яклаучым, син миңа бик кирәк. La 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 Birinci урын хуҗасы бик гаҗәп бар. Аларның тормышында да ЗАГС, ак күгәрченнәр, ак күлмәк, машиналардан торган кортеж, рестораннар тутырып килгән кунаклар булмаган.
Җитмәсә, берсе гаиләле һәм аларның яшь аермаларында 13 яшь булган. Тик аларның гаиләсендә бер-берсенә зур мәхәббәт, хөрмәт, ярдәмләшү, мәхәббәт хисе һәм әлбәттә яраткан уллары Нариман бар. Сүз журналист Илфак Шихапов һәм җырчы Илсия Бәдретдинова хакында. Әлеге пар бүгенгәчә рәсми рәвештә мөнәсәбәтләрен теркәмәгән. Димәк, ЗАГСта Илсия һәм Илфак гаиләсе бар дигән документ сакланмый. Тик иманым камил. Алар адым саен мәхәббәтләре турында сөйләп йөрүче парлардан күпкә бәхетлерәк. Шуңа күрә дә без аларга хит-парадның беренче урынын тапшырабыз. Olmuştan akşa yaratan, akşa beni yaratmay. Küpmegene tırışsam da verdiğine de artmay. Elleriyle eşlep karın kesene akşa dolmay. Benim boyak yallansam da nigedir bayap olmay. Olmayın de bulmagaş, sabahlarda bulmagaş. İşmezsem birer tuğanım kazanda utarmagaş. Olmayın de bulmagaş, aktanışta tulmagaş. İşmezsem birer abiyim zor neşerlik bulmagaş. Milyonlar bulsa minde kalganın tabır idim. Kürşelerine otla salıp Mars'ı salır idim. Zor idip yurt salır idim, dengizge varır idim. Ondan vaytkaş hayırga de 100 tenge salır idim. Olmayın de bulmagaş, sabahlarda bulmagaş. İşmezsem birer tuğanım kazanda utarmagaş. Olmayın de bulmagaş, aktanışta tulmagaş. İşmezsem birer abiyim zor neşellik bulmagaş. Ay pipayız. İşmezsem birer tuğanım sütçü yumuşa bulmagaş. Balmayın de bulmagaş, elmetlerde tulmagaş. İşmezsem birer abiyim zor iftellik bulmagaş. Eşlep bayıp bulsa akta bular idi akşalı. Küpme jigelep tartsa da kiyerge yük şalvarı. Akşa deyip şabız yağalgan şıpartayıp. Tarmasalar orta dedek bu ilde bulmay bayıp. Balmayın de bulmagaş, sabahlarda tulmagaş. İşmezsem birer tuğanım kazanda utarmagaş. Balmayın de bulmagaş, aktanışta tulmagaş. İşmezsem birer abiyim zor neşerlik bulmagaş. Bulmayın de bulmagaş, deriz jirde tulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay, zurap zayan bulmagaş. Balmayın de bulmagaş, deriz jirde tulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay, zurap zayan bulmagaş. Jırlap kına bayıp bolmay, zurap zayan bulmagaş. Бүгенгә без шуның белән шоу-без тапшыруын тәмамлыйбыз. Гаиләләрегезнең кадерен белеп яшәгез. Әгәр дә сез үзегезнең сөйгән ярыгызны, йортыгызны тапмаган булсагыз, 13 февраль көнне аренага килегез. Бергәләшеп эзләрбез, бергәләшеп табырбыз. Бер атнадан нәкъ шушы вакытта очрашырбыз. Сезнең белән мин Гөлнар Сәфәрова идем. Сау булыгыз. Алып баручыларның стиле һәм бирелгән киемнәре өчен Мегаполис кибетенә аерым зур рәхмәтебезне әйтәбез.
Реальная зима не за горами. Ты готов к экстриму? С магазинами X-Dream и Everest всегда готов. Горные лыжи и сноуборды покупают здесь.